TMTV. Selam sizlerge, nurlu yüzlerge. Benim ismim Baybulat, siz TNTV kanalında muzikal koyma hit paradını qaraysiz. Жиңу күні bilen, hürmetli tamaşaçılar. Kökler ayaz, illerimiz tыныç bulsun. Bugünkü çıkarılışını da biz beyramga bağışlarga bulduk. Jırçılarının soğuşta katnaşkan əbi babayların, tuğanların barladık. Hazır barısında şirat boyunca silermin. Hittek. Bu atlada hit paradqa jırçı Firuze kelip qoşuldu. Firuze'nin abisi soğuş veteranı iken. Abisinin abisi Hamid Ferit de soğuşta katnaşkan. Batırlarça halak bulgan. Мұңа üstte Firuze'nin abi babayları frontta buluşular için hizmet etkenler, ıyık biyeleyler beylegenler, azık tülük jiberip turganlar iken. Abi babalarımız bilen bik gururlanabız. Onlardan kalgan aybirlerini zor istelik itip saklaybız di jırşı Firuze. Әнкәйемнән киткән чакта борылып мине карады. Шундуган сагынып үкси еладым. Үкси еладым. Дөнья зарларының атып туган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Әзизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Тигезлектә, мәхәббәттә үстерде алар безне. Тик үзләре өчен түгел, безнең өчен яшәде. Безнең өчен яшәде. Дөнья зарларының атып туган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Әзизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Әзизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларының атып туган яктан әйләник. Әзизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Корали, безнең Фирүзә түгелмесең бу? Кайда ял итеп йөри инде бу? Бөтен бакчаны чүп басты, ә ул ял итеп йөри.
Naran Gasulan intibitsa başarılı. Шираттағы резидент Фәнил Ғалиуллин, еш башқарушы 14-ші басқышта. Фәнилнің 2 бабасы да суғыш қырында ятып қалғандар. Бір бабасы Шәуәли исімлі Сталинградта хәләк болған. Икенші бабасы Шафиғулланың ғымыры Смоленск астында үзілген. Бик тырышсақ та, мыннан ары мәғлүмәт таба алмадық деп сөйледі жыршы. Фәнил Ғалиуллин біздің эфирні дәвам ете. Китәгінә күрмә жырына клибін да сізге тәқдим ете. Yaratsam da sinigine üzülüp yanıp kiyip ernetesin yüreğine gidemen inde diye gittiğine görme gitme taşlama sin janaşım izlerine düşerim en bit generge olmasın İzlerine düşerim en bit generge olmasın Eşiden kim bulmadıkla yaşadık yaşayıp bilip Git de görme bizi bitelli Bəxitsiz tügel idi Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en bit generge olmasın Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en dip generge olmasın Bilmişsin canı kayım Söyülerim gümürlük Kimler süyer iken seni Benim gibi üzülür Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en bit generge olmasın Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en bit generge olmasın İzlerine düşerim en dip generge olmasın Generge olmasın Он үшінші орын Динара Рахимовада. Динарының бабасы Билалов Сайфиддин 1941 жылда суғышқа кеткен. Бір елдан хабарсыз жоғалған.
Біз бабам турында бик ұзақ мәгълүмат izledik. Көптән түгел генә Уфада үлүе билгеле булды. Ул биредә сугыш геройлары каберендә күмелгән. Хәзер Уфада булганда гел аның каберенә барам. Бабамның сугыш герое икәнен белү зур горурлык ди Динара Рәхимова.
12-нче позиция Ләйсән Гымаева белән Булат Бәйрамовта. Ләйсәннең әбиләре сугыш елларында колхозда эшләгәннәр. Фронтта булучыларга бик зур ярдәм иткәннәр. Әтисе ягыннан бабасы сугышта булган. Медаль, орденнар белән бүләкләнеп кайткан. Әмма алар янган. Ләйсәннең әтисе бик шук бала була. Уйламый нитми аларны яндыра. Булат Бәйрамовның исә әтисе ягыннан дәү әтисе Фин сугышында катнаша. Маңгаенда зур җәрәхәт белән кайта. Шуңа бөек ватан сугышына җибәрелми. Ә менә әтисенең әтисе сугышка бара. Тик барганда ук эшелоннарын бомбага тоталар. Контузия алып кайта икән ул. Кайчанда бер миңа да 85 яшым тулса, озын кара чәчләремә аппак бәсләр кунса, атлаганда бөкрәеп, таянып таякларга, иртән азапланган шакта басалмый аякларга. Йомшак ипи кисәген шәйгә манып эшкәндә, яшьлек җүләрлегем диеп исемә төшергәндә, күңелдә яшәү нуры инде сүнәм дигәндә, күзләреңә җан кисәгем җен булып күренгәндә, бүген бәлки соңгы көн йоклап киткәндә, кайчанда бер мин уйларымын 85-кә җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Кайчанда бер миңа да тулса 85 яшым, яшь чагымда кебек сиңа җаны диеп дәшәрмен. Утырырбыз кичләрен үткән көнгә сөенеп, җылы йомшак аякларын кидерермен иелеп. Төнлә уянып синең сулышларың тыңлармын, туңмасын дип өстеңдәге юрганыңны барлармын. Һәр иртә шөкердәшеп сөтле чәйләр эчәрбез, оныкларга үрнәк булып матур итеп яшәрбез. Үткәннәрне сагынып тыныч гомер иткәндә, нинди уйлар килер башка 85-ем җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп
11-ci урында Rayaz Fasıйговны каршы алабыз. Rayazның iki яктан да бабасы сугышта булган. Әтисенең бабасы Fasıйг сугыш кырында ятып калган. Әнисенең әтисе Нәфиq баба җиңеп, исән сау кайтып җиткән. Бабай бик күп медальләр, орденнар белән бүләкләнде, әмма сугыш турында сөйләргә яратмыйды. Ялгышмасам, шулай да әти бер сөйләтеп тасмага яздырып алды ди Rayaz Fasıйгов. Шушы урында Rayazның үзен дә җырлатып алыйк. Оныттык микән җырына төшерелгән клибын да сезгә тәкъдим итәбез. Yaratудан yanıp bitken günler, olsalar da köpten ötkende, bir qaytırsın kebek min üzülüp, seni haman sağınıp kütkende. Sen unuttun miken ellerini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka, senen ginen iti haber yok. Sen unuttun miken ellerini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka, senen ginen iti haber yok. Ötkenlerge geri qaytıp bulmay, özgertipler bulmay yazmışını. Tiksingine taratırsın kebek, canım tulu sarı sağışlı. Sen unuttun miken ellemini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka, senen genen iktir haber yok. Sen unuttun miken ellemini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka, senen genen iktir haber yok. Birge ötken ömürlerini barlap, izlep yürüyüm yaşlı gözleri. Sen unuttun miken ellemini, seni kütüp daldı gözlerim. Sen unuttun miken ellemini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka, senen
Музыкаль қоймақ хит парадын алға таба давам етебіз. Бізге бір юлы 3 жүрші келіп қошылды. Қаршы алыңыз. Диля Нигматуллина, Альбина Панаева һәм Анна Попова. Жүршілар 9 май бәйрәменә зор хөрмәт белән карыйлар. Балаларына сугышта булган туганнары турында сөйлиләр, бу темага багышланган әсәрләр укыйлар. Елда үлемсез полкта катнашалар икән. Кызлар безнең хит парадта да катнашалар. Йөрәгеңне ишетмим исемле җырны сезгә башкаралар. Бергәләшеп карыйк. Başka işitmeyim, ol titmi isimimni. Sütilmezlik, yitip bar yollar şu alga. Yalan ayak, aşı salgında, ualgan mehabette. Şakırma, başka şakırma. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim tügel olup tenden. Min seni mehabetim yaratıp özüm jiberen. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, sina көрсәтмәм, көрсәтмәм. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Кулларымны сабырлык бәйли, нык төйнәлгән җепләре. Белсәң иде шундый ирекле тынлыкта. Күперләрне бергә яндырдык, җылы таңны ялкынын. Чакырма, чакырма, башка чакырма. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, сиңа күрсәтмәм, күрсәтмәм. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәгеңне башка ишетми. Җил капка җыры белән Филүс Кахиров 9-нчы. Филүс җиңү бәйрәменә зур хөрмәт белән карый. Безнең өчен 9 май күңел ачу, бәйрәм итү көне түгел, киресенчә моңсу, шатлык, үткәннәргә карап шөкер итү, әби-бабайларны искә алу вакыты. Мондый афәтләр башка кабатланмасын. Ходай сугышлар күрсәтмәсен ди популяр җырчы, Татарстанның алтын тавышы хит парадта да яңгырый. Каршы алыгыз, Филүс Кахиров.
birge bizning topsa milimde uylarım ayta ikki tanışkan şaka jili papa şu jili papa başılada yarılar ömürler bitti sütadip ömürler sinsiz sütadip ustanılan şartlar bular jil papa şu jil papa başılada yapılar ömürler bitti sütadip ömürler sinsiz sütadip ustanılan şartlar bular ustanılan şartlar Hürmetli тамашачылар, siz TMTV телеканалында биредә тәулек буе шәп җырлар, якты клиплар һәм кайнар яңалыклар күрә аласыз. Безне социаль шелтәрләрдә дә табыгыз. Тапшыруларның анонслары, архивлары һәм җырчыларның тормышын күзәтеп барыгыз. Безгә ВКонтакте, Инстаграмда, Ютубта кушыла аласыз. Ә без шушы урында Айдар Галимовка күз салыйк. Әйтче миңа исемен җырын да бергәләшеп тыңлыйк. Кыяш кебек булсаң иртән, кичкә таба сүреләсең, ләкин кичен тулган ай күк, иртән уйга күмеләсең, гомер буе матур булмас, томан каплар фыкларына, үпкәләмә җаным, әрәмитеп вакытларына. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, сиңа алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Әйтче миңа сәбәпләрен, бармы әллә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Миннән генә тора икән, тик әйткәннә төзәлермен. Син яшәсен өчен яшим, авыр түгел үзгәрермен. Җырларымна мәхәббәтем, сиңа гына багышладым. Кичер мине әгәр булса хаталарым, ялгышларым. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Кояш кебек булсаң иртән, кичен каба сүреләсең. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә кәефләрен.
Бруталь җырчы Руслан Зөлкарнаев 7-нче урынга урнашты. Руслан әфәнденең 2 карт әтәе дә сугышта булган. Берсе кире туган ягына кайтып җитә алмаган. Эшелоннарын бомбага тотканнар. Әнисе ягыннан бабасы сугыштан исән-сау әйләнеп кайткан икән. Руслан Зөлкарнаевның якыннары тарихын белдек. Шушы урында хәзер җырына да күчик. Гомеремнең шундый чыры композициясына төшерелгән клипны да бергәләшеп күзәтеп алыйк. Үзім салғаны сукымағы бойлап, мәнәм ғөмір үрләрінә, дәртлі хислер матур уйлар, яратулы йөрәгімдә, артқа бармай алға китмей, яшәвемдә бүгенгедә, туып тора, артып тора, матур уйлары күңелемдә. Артқа карап, үкенерлек күңелемдә. Yoga başı, tügeli başı, tügeli sonu, ömrümün şun dışarı. Ашыкмыйша алга атлыйм, хәтерләтеп мин юлышыны, үз бәхетем үзе кулымда, күңелемнең тоямы шуны. Шатлык тойып гомер итү, яшәвемне асылышыны, илагымның бүләге дип, кабул итәм язмышымны. Артка карап, үкенерлек күңелемнең югы башыва, түгеле башы, түгеле соңы, ömrümün şun dışarı. Ümit bilen yaşaganda, matur bula ul xıyalada, yakşı deyip inim barda, şat uylarda atlıyım alga, ağır bulsa kışın ışıda, buluttan sımıkı yaşığa, süyüp ağamı dünyasına, ümitlenem dik yakşığa. Artka korap, ükenirlik, күңелемнең югы барышыва, түгеле башы, түгеле соңы, гомеремнең шун дышары. Артка карап, үкенерлек күңелемнең югы барышыва, түгеле башы, түгеле соңы, ömrümün şun dışarı. 6-нчы позицияда Марат Шайбаков. Марат әфәнденең дә якын кешеләрен сугыш шидләп узмаган. Карт әтисе сугышта хәбәрсез югалган. Әнинең әтисе турында мәгълүмат күп эзләдек, архивларны күтәрдек, истабарларга мөрәҗәгать иттек. Кызганыч, бүгенге көнгә кадәр берни дә белә алмадык ди Марат Шайбаков. Җырчы безнең эфирны алга таба дәвам итә. Насыйп булдың әллә кемнәргә композициясендә махсус сезгә башкара.
яшен кебек итеп әлі генә нигә күрендің тибрәндереп күңел кылларыма гүл чәчәкләр булып үреледің соңладың бит өзелеп яратырга соңга калдым мин дә сөяргә үтә гомер үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә соңладың бит өзелеп яратырга соңга калдым мин дә сөяргә үтә гомер үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә юк дим үзем үзгәләнәм сиңа алып китә уйларым бүтәнне мин сайлар идемме соң белгән булсам дөньяда син барым соңладың бит өзелеп яратырга соңга калдым мин дә сөяргә үтә гомер үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә соңладың бит өзелеп яратырга соңга калдым мин дә сөяргә үтә гомер үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә Төшкә керәсею гомерләр уза ашкынып тик хыянәт минем өчен түгел газаплама зинһар чакырып соңладың бит өзелеп яратырга соңга калдым мин дә сөяргә үтә гомер үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә соңладың бит өзелеп яратырга соңга калдым мин дә сөяргә үтә гомер үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә Хит парадының бишлегенә килеп җиттек. Биредә безне хөрмәтле җырчыбыз Хәмдүнә апа Тимергалиева каршала. Хәмдүнә апа сугыш елларыннан соң туган бала. Ул куркыныч еллар турында безгә гел сөйлиләр иде. Үзебез дә кайбер вакыйгаларның шаһиты булдык. Аллам сакласын, илләребез тыныч булсын, сугышлар була күрмәсен ди Хәмдүнә апа Тимергалиева. Ул бүген юк язмыш җырын сезгә башкара. Бергәләшеп карабыз. Yazmış, açıktır məni, var
4-нче орында бір yola 2 жыршы Рамазановлар гаиләсе. Ризат белән Зинираның бабаларының тарихлары охшаш икән. Икесенең дә әтиләре ягыннан бабалары сугыштан кайтмаган. Икесе дә Днепр елгасын кичкәндә ятып калган. Ә менә әниләре ягыннан бабайлары кайткан. Ризатның бабасы яралары белән озак тора алмаган. Зинираның бабасы 3 ел тирәсе яшәгән икән. Ризат белән Зинираның үзләренә сүз бирер вакыт. Хәзер инде хит-парадта алар син дип җырлап узарлар. Рәхим итегез. Hürmetli kollegalar, bizning kollektivga yangi xizmatkorlar keldi. Tanish bo'lamiz. Alarga hünərlərini özləştirərgə hər yaxdan yerdən göstərdiyiniz sıralar. İtibarınız üçün rəhmət. Gözlerinden gözümünü almam. Senin işini yüreğimde otlara sallam. Seyu degeni bu yalqında men yalğız yanamam. Sin deyip ezile özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Sin deyip ezile özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Kıyalım denizlerinde bari sin olsun. Suyum sopamaklarından sina toymin. Ko'nglim bitsin ekipte singa aşık. Elle bu yarattım iken min sina aşık. Sin deyip ezile özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Sin deyip ezile özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Seni gene yarattım. Seni gene min siye. Ko'nglim bitsin iken sina aşık. Elle bu yarattım iken min sina aşık. Yanımdasın bulsam gına min bit bәхетле. Senin işini suyumның sönmez hisleri. Yaratam dip dipken yürek indi nişlesin. Seni izli seni gitti irten kişileri. Sin deyip ezile özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Sin deyip ezile özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Barıгыз, жырлап кына йөрегез. Популярлар үчлегенә дә килеп җиттек. Өчлекне җырчы Иркә ваклый. Иркәнең дә бабалары сугышта булган. Әмма Иркә аларны күрергә генә өлгермәгән. Шуңа сугыш вакытлары турында берни дә сөйли алмый калганнар. Сугыш чоры турында еш кына Миңнафа әбием сөйләйде. Аның сүзләренә ышанып булмый, әкият кебек тоелайды. Хәзер генә нинди авыр чорлар үтүләрен аңлыйм. Чын йөрәктән аларга рәхмәт сүзләрен әйтәм ди җырчы. Иркә бүген хит-парадны дәвам итә. Моңлы балачак җырында сезгә башкара.
Бәләкәй шақта моңлы булды, яшебез тулы җыр иде. Бер ягында әнкәй әткәйенең, бер ягында гармоны иде. Әткәй моңлы гармонын суза, әнкәй әкрен генә кушыла. Истә калган еллар еракта, кайтмас инде алар еракта. Истә калган еллар еракта, кайтмас инде алар еракта. Gündüzlerin bulsa iş izleri, nişik yemliydi işleri. İyi bizden kişi üzülmedi, bir kişiler de yarısız ötmedi. Әткәй моңлы гармонын суза, әнкәй әкрен генә кушыла. Истә калган еллар еракта, кайтмас инде алар еракта. Истә калган еллар еракта, кайтмас инде алар еракта. Әткәйемнең батыр вакытларын, әнкәйемнең шибәр чакларын, җырлы моңлы матур балачакны хәтеремдә мәңге саклармын. Әткәй моңлы гармонын суза, әнкәй әкрен генә кушыла. Истә калган еллар еракта, кайтмас инде алар еракта. Әткәй моңлы гармонын суза, әнкәй әкрен генә кушыла. Истә калган еллар еракта, кайтмас инде алар еракта. Истә калган еллар еракта, кайтмас инде алар еракта. Истә калган еллар еракта, кайтмас инде алар еракта. Хит парадның икенче урыны Зәйнәп Фәрхетдиновада. Зәйнәп ханымның да ире җырчы Зөфәр Билаловның да бабалары сугыш кырында булганнар икән. Безнең бабайлар, бик күп ират туганнар фронтта булганнар. Кырда ятып калучылар да, офицер исеме белән кайтучылар да бар. Бөек ватан сугышы беркемне дә читләп узмаган ди җырчы Зәйнәп Фәрхетдинова. Аның тарихын сөйләдек, хәзер инде Күңел 17дә исемле җырын да тыңлап узыйк. О, сәлам әнием. Улым, күпме төс иттергә була инде? Ярар инде әнием, я же молодой. Ярар, йокларга киттем. Значит, Beş günlük bu dünya, ömrünü kim bilir? Elle küpmü, elle ezmidir. Günde bir gün üte, üte
Şatlıkları atkanı birmebir Durmuş rahatında Sağlık bakıtında Yaşaygalı şulay birge Bu атнаның алтыны Радик Миннебаевта. Радик әфәндінің бабайлары сугыш ветераннары. Әтисе ягыннан бабасы Минни Әхмәт Фин һәм Бөек Ватан сугышында булган. Әнисенең әтисе Рәхимян шулай ук Ватан сугышында 3 ел яуда булган. Прибалтикага җиткәч кенә контузия алган. Туган ягына кайтып, НВП укытучысы булып эшләгән икән. Радик Миннебаев бабайларын зур горурлык хисе белән искә ала. Алар турында хатирәләрен еш кына яңарта икән. Biz исә сүзне Радик Миннебаевның үзенә тапшырыйк. Клипын да тамаша кылыйк. Картәтей, ашарга пешердем, котлет кыздырдым. Даруларыңны эчәргә онытма. Телевизорны күп карама. Иртәгә тагын килермен. Ишеттеңме? Ишеттеңме мине? Ярый кыз. Сау бул, картәтей. Я, Кудай. Алло, Марат! Хәлләр ничек? Кара, әйбәт. Ярый, Марат, карале, бүген кич белән клубка барып килсәк, синең ничек планнар? Алайсаң, бер ярты сәгатьтән янына киләм, ярыймы? Әзер тор. Аха. Yolda bizini neler küte, ömürler üte. Mağlandıra soğuş bulup uzgan yollarım, yeşillik jırları. Yaşakıtan kiligen dostlukını, sınadı yazmış. Şişmek gibi gürlep dursun kiler günlerim, geldi yine derim. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlar bilen gelin birge, karmonun arşınlı.
Her bir günüm iske düşer Ağlıma koytsam Tuzlar bilen uriydik bas okırların Yılığa boyların Olsan idik yaşlikte Çırlarını jırlı jırlı Dostlarımız birlikte Karmonun arşınlı Olsan idik yaşlikte Çırlarını jırlı jırlı Dostlar bilen gel birge Karmonun arşınlı Süygeni yorga türek bulsun Doğru muhabbet İzgilikке belekeyden babaylar üretti Sağınıp yürek tipetti Olsan idik yaşlikte Jırlarını jırlı jırlı Dostlarımız birlikte Karmonun arşınlı Olsan idik yaşlikte Jırlarını jırlı jırlı Dostlar bilen gel birge Karmonun arşınlı Dostlar bilen gel birge Karmonun arşınlı Quartati, hallerim nişir. Evet kızım. İsen sağ mı? Evet. Nişik yıkladın? Evet kızım. Aydarı davleniyemle de ulşik. Bir manda. Достар, біз бүгін жыршыларының суғышта болған әби бабайлары, туғанлары турында сөйлештік. Атнаның ең популяр 15 жыры білән дә танышы болды. Хәзер сау булашырга вакыт та килеп җитте. Минем исемем Байбулат, сез музыкаль каймак хит-парадын карадыгыз. Бөек җиңү бәйрәме котлы булсын.